Hayırlı kün. Бүгінгі сәфәребізні Балташ районынан Қорадуған ауылынан башлайбыз. Һәм без тик торганнан гына шушы авылны икегә бүлеп торучы елга аша салынган күпер янына тукталмадык. Хикмәт шунда, күпернең теге ягында Қорадуған авылының чагыштырмачы яңгырак өлеше. Ул якка хуҗалыклар әле 1920 еллардан соң гына чыга башлыйлар. Ә менә без хәзер йөргән өлеше аның борынгырак өлеше. Һәм менә нәрсәсе кызык бит. Хәзерге һава кадрларыннан да күреп чамалый аласыз. Борынгырак дигән өлешенең урамнарында торырак һәм хуҗалыклар арасында җирдә ул кадәр күп түгел, бу яклар тыгызрак урнашканнар. Ни өчен? Әлбәттә, җир аз булу сәбәпле. Артык җәелеп китә алмаганнар һәм җир бик кадерле булган. Һәм инде үзеңгә аерым йорт салу дигән әйбер, ул ничектер инде авыл бер төрле үсеп бер дәрәҗәгә җиткәч, кыенлаша башлаган. Әлбәттә, һәм моның турында без археологик эзләнүләрдән дә шамалап әйтә алабыз. Чөнки археологлар бит алар катламлап казып баралар. Һәм мәсәлән, 16-нчы гасыр, 17-нче гасыр, 18-нче гасыр катламнарын карый башлыйлар икән, элек хуҗалыклар арасында межалар ничек булган, коймалар ничек торган, ул койма чиреп бетсә дә, янып бетсә дә, элеккеге иң беренче утыртып куйган баганасы шул урында саклана торган булган. Җирнең кадерлелеге бу. Теге багананы шуның кадәр күз карасы кебек саклап торганнар, аның чирегән төбе булса да шунда межа үрнәге булып сакланып тора торган булган. Һәм менә монда да шундый ук вазгыятьне күрәбез без. Авылның тарихын без музейдагы экспозициядән күреп белербез. Безнең Балташ төбәгендә хәзерге көндә 77 авыл инде Балташ районында. Алар төрле чорларда барлыкка килгән авыллар дип әйтәбез без аларны. Менә иң борынгылары 1395-96 елларда телгә алынганнары бар. Беренчеләре, мәсәлән, алар Таузар авылы, Салавыш, Исмәел, безнең күрше районга кергән Хәсән шәйх авыллары, булар безнең Шушма буена, Аксак Тимер яуларыннан качып килгән шәйхлар нигез салган авыллар дип әйтәбез инде без буларны. Шулай ук шулар арасында Карадуган да менә шул вакытларда ук телгә алынган ул. Ләкин соңыннан Карадуган ничектер юл үстендә булганлыктанмы, ул юкка чыгып торган. Карадуванская пустош дигән сүзләр бар тарихи язмаларда. Пустош дигән сүзләр ул кулланылган. Ул анда авыл булган кайчандыр һәм ул авыл юкка чыккан. Аның кешеләре или күчеп киткәннәр, каядыр авыл бетеп торган инде менә. Шул аннары ул авыл яңадан барлыкка килгән. Менә Карадуган авылы бүгенге көндә бар бит инде ул һәм ул кичкенә авыллардан саналмый безнең якларда. Безнең Карадуган авыл советына бүгенге көндә 6 авыл керә. Карадуган, Арбаш, Таузар, Кенә, Югары Кенә һәм Кенәбаш авыллары. Кенәбаш, Югары Кенә, Кенә авыллары һәм Арбаш авыллары безнең 17-нче гасырларда беренче тапкыр телгә алынган. Менә алар инде зур сулардан әзрәк читтәрәк авыллар дип әйтәбез. Менә безнең зур су дип әйтәбез инде, иң зур елга безнең төбәктә Шушма елгасы, ул Киров өлкәсендә Вятка елгасына кушыла. Менә шушы Шушма елгасындагы авыллар безнең иң зур, иң борынгы авыллардан санала. Казан артының күпчелек авыллары тарихында уртак сәхифә аларга 16-нчы гасыр ахыры, 17-нче гасыр башында нигез салыну һәм моңа кадәр Казан ханлыгына кергән башка халыклар җирләренә янәшә урнашу. Менә без бүгенге көндә инде районда 77 авыл бар дип әйттем бит инде. Шуннан 24-е Удмуртлар авылы. Анда удмуртлар яшиләр һәм тагын бер Мори авылы бар инде безнең районда. Бу удмурт авылларына безнең районда 17-нче гасырларда нигез салынган дип әйтелә. Без күрәбез инде безнең якларда татар авыллары барлыкка килгәнче яшәгән Морилар. Менә татарлар килеп урнашкач, Морилар күбесе күчеп киткәннәр. Удмуртлар
Менә Вятка ягында, Пермь якларында анда бик каты көчләп чукындырулар башланган удмуртларны. Удмуртлар бит инде алар шулай ук мәҗүси халыклар булганнар. Морилар да шундый, аларның үзләренең теләү агачлары, менә улылар хәтерлиләр әле авылда, менә Мориларның теге теләкләр тели торган урыннары булган бу урыннар дип, ул урыннарның ничектер әйләнебрәк үтә торган җирләр булган инде ул. Удмуртлар күчеп килгәннәр менә татарлар яши торган җирләргә. Менә алар татарлар белән дус, тату булып, һәм татарларның ничектер канат астына сыеныбрак яшәгәннәр, удмуртлар белән татарлар менә шулай монда яшәп калганнар, һәм бүгенге көндә дә бик дус, тату яшибез без. Һәрбер менә авылдагы татарның удмурт авылында дусты бар име, удмуртларның да татар авылында дуслары бар, йөрешүләр, менә алар инде безне бигерләр диләр, бигер пиез ул. Татар малай дигән сүз инде, удмуртларның борынгы әйтелеше инде, безнең якларда да гомумән тарихта бит инде орлар дип йөртелгән инде менә. Казан, Себер ханлыкларының Мәскәүгә кушылган чорында яңа авылларга гына түгел, юлларга да нигез салына. Рәсәйнең Европа өлешеннән Себер биләмәләренә илтүче юлны шул вакыттан ук булдырырга тырышалар. Соңрак 18 гасырда ул Себер тракты исеме алачак. Шулай ук почта станциясе булгач, ул заманда бит машина белән генә утырып китү түгел, атлар тотканнар. Почта атлары тоза булырга тиеш булган, һәм аларның дүрт аяклары да дагаланган булырга тиеш. Шулай ук юлга чыгар алдыннан 3 сәгать алдан инде алар яхшы итеп ашатылган булырга тиеш. Менә дәүләтнең шундый конторасы булган инде, почта эшләрен контрольләп тота торган, тәртиптә тота торган. Менә шушы дәүләт конторасы белән авыллардагы шәхси эшмәкәрләр дип әйтәбез инде бүгенге көнгәчә сөйләшсәк, алар белән килешүләр төзелгән. Менә шушы килешүләрдә инде бөтенесе күрсәтелгән. Менә атның тоза булуы, дагаланган булуы, һәм аның почта корреспонденцияларына яңгыр, кар үтмәсен өчен күн япмалары булуы, арбаларның кышкыны арба, җәйкене тарантас, таранtaslарның һәрбер җире төзек, тәгәрмәчләренең төзек булуы, менә алар бөтенесе бик җентекләп, төгәл итеп язылган булган менә шушы ике арада төзелгән килешүләрдә. Балташ районы картасында күрсәтеп узабыз сезгә. Бераз инде безнең кайларда йөргәнне шамалау өчен менә Карадуган авылы, ул Балташ районының көньяк-көнчыгыш өлешендәрәк урнашкан. Һәм ул Орша районы белән чиктәш, чиксезлыгы шушында. Үстә карасак, төньяк өлешләрен карасак, бу якта Марий җирләре, бу якта Киров өлкәсе җирләре. Һәм менә шушы район территориясе буенча бүгенге көндә менә шушы юллар буенча узган өлеше күрсәтелгән. Бу Себер трактының үткән урыннары: Карадуган, Балташ, Норма, Солавыш, Яңгыл, Шешәңәр дигән авыллар. Бу Себер тракты гына дигәч тә беренче категорияле юл, ул дәүләт әһәмиятенә ия булган юл. Ул вакытта юллар барысы 4 категориягә бүленәләр. Иң беренчесе шушысы. Хәзерге көндәге федераль трасса дигән төшенчә белән чагыштырып карарга була. Аннан соң китә инде губерналар арасындагы юллар, өяз шәһәрләре арасындагы юллар һәм башкалар. Хәзерге дороги регионального значения дигән шикелле. Әһәмияте ул вакытта бик зур булган, ләкин бүгенге көндә шушы чик буена яңадан әйләнеп кайтып, менә монда Орша белән ике арада урманга кирип барган, урманга тирәлеп торган урында 2 километр өлеше генә сакланып калган бу зур Себер тракты дигән юлның. Хәзерге Казаннан килә торган юл менә шушысы, ансын да әйтеп узыйк. Шуңа күрә дә саклангандыр инде, алай бик зур хәрәкәт булмагач бу урында. Асфальт астында калмаган ул өлешләре. Себер юлы ул үзе менә шул Александр I-нең указы нигезендә таләпләргә туры китерелгән дип әйтәбез. Менә 60 метр киңлектән ул артмаска тиеш. 60 метр инде ул юл түгел, аның 20 метры йөри торган юл, атлар кара-каршы узарга мөмкинлек тудыра торган. Ике ягында айланын канаулар булган. Менә шул юл кырыйларыннан су агырга дигән. Һәм булган Себер юлына утыртылган ике якка кайыннар. Менә урмансыз җирләрдә, авыл араларында, ачык җирләрдә кайыннар утыртылган. Бу кайыннар
Кыш көне инде кардан, бураннан сакларга тиеш булган шушы юллардан йөрүчеләрне, җәй көне эссе кояш нурларыннан сакларга тиеш булганнар кешеләр аның астында ялда иткәннәр инде. Менә аннары Сибир юлын күрсәтеп торырга тиеш. Шул каеннарның артында тагын инде калган өлеше, ул вакытта да бит инде вагоннар белән, поездлар белән әле кумаганнар, хайван куганнар, бер җирдән бер җиргә инде хайваннар куа торган. Бер ягыннан инде теге уңга, бер ягыннан сулга дип әйтәбез, куа торган урыннар булган. Менә шушы бөтенесе бергә шушы юл 60 метрдан артырга тиеш булмаган. Бүгенге көндә шундый киңлектәге олы юлны кайдадыр каен агачлары, кайдадыр күренеп торган түшәлгән ташы буенча гына чамаларга мөмкин. Алары да җайлап юкка чыгып бара. Ләкин бу юлга бүгенге көндә безнең яктан, Татарстан ягыннан игътибар юк диярлек. Урман булгач, анда йөреп торучылар барыбер бар. Урман ташыйлар, һәм инде зур йөк машиналары астында әлеге юл иңә юкка чыга бара. Шушы ук өлешкә бит Санкт-Петербург шәһәрләреннән, башка төбәкләрдән махсус киләләр. Безнең бу кадәр озынлыктагы, 2 километр озынлыктагы сакланып калган өлешен күргән юк иде әлегә кадәр. Бу Сибир трактының, Әби патша юлының дип. Шуңа да карамастан, ул менә вазгыять ничектер ишне пошырып тора. Ничектер дулкынландырып тора безне. Хәтерләсәгез, моннан берничә ел элек Казан су елгасында, Идел елгасында су кимү сәбәпле Казанның хәзерге Локомотив пляжы ягыннан элеккеге пристаньнарга төшә торган өлешендә юл ачылган иде. Ул шулай ук таш түшәлгән юл һәм аңа инде бөтен халык шау итте. Анда металлоискательләр белән барып әйберләр эзли башладылар, археологлар эзләнә башладылар. Бөтен матбугат чаралар язып чыкты, шушы юлны саклап калырга кирәк, аны исемлеккә кертергә кирәк, анда кешене бөтенләй дә якын китерергә ярамый дип. Менә чагыштыру өчен күпкә әһәмиятлерәк һәм күпкә тарихийрак зур юлның, Әби патша юлының бер өлеше. Монда бик күп кешеләрнең язмышларының эзләре калган. Бу безнең тарихыбызның бик әһәмиятле бер өлеше. Ул инде авыллар тарихы гына түгел, гомумән милләт язмышы шушы юлда. Ләкин бүгенге көндә без моны аңлап бетермәйбез кебек. Әлбәттә, һәр кеше кодрәтеннән килгән эшләргә тиеш. Бу урында безнең иң беренче эшебез башлап сүз әйтү һәм борчылуыбызны җиткерү. Карадуган авылында Рәсәйнең Сибир тракты тарихына багышланган 4 музейының берсе урнашкан. Бу үзенчәлекле, бай эчтәлекле экспозициянең авылга да йогынтысы булмый калмаган. Биредә хәтта балалар бакчасының да үз музее барлыгы ачыкланды. Кичекмәстән шунда юл тотабыз. Безнең Карадуган балалар бакчасы ачылганнан бирле милли юнәлештә эш алып барыла. Һәм инде һәр эшчәнлегебездә миллилек салынган. Шуңа күрә без бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә күп төрле чаралар үткәрәбез. Аның иң беренчесе шәҗәрә безнең тамырлар дип аталды. Икенчесе бишек туе һәм инде өченче зур чара булып милли уеннар тәрбия хәзинәсе дигән зур чара булды. Менә шушы чара вакытында без үзебезнең булган кичкенә генә музейыбызны, икенче күмә хуҗалыгы һәм әти-әниләребез, эшчеләребез ярдәме белән шушындый матур балачак иле дигән музей булдырдык. Ул безнең 2019 елның 19 июнендә ачылды һәм инде шушындый матур эшчәнлегебезне алда да тагын нәтиҗәле итеп эшләргә дип планлаштырып торабыз. Безнең балалар бакчасында нәсел шәҗәрәләре генә түгел, хәтта калфак шәҗәрәсе дә бар. Менә 1875 елда Махи Кәмал дигән әбием, ул минеңа хәзер 6нчы буын инде, шушы әбием калфаклар тегеп бик хыялланган, аларны бизәгән. Аның тормыш иптәше көмештән алкалар, муенсалар һәм беләзекләр эшләгән. Менә минем кулымда шул тормыш иптәшенең эшләгән алкалары. Бу 1875 елда эшләнгән алкалар. Шушы кадерле ядкарны буыннан буынга безнең кулга килеп җитте. Махи Кәмал әбием шушы калфакны биргән 1875 елда үзенең кызы Хәсби Камалга. Хәсби Камал шушы калфакны бирде 1945 елда Шәрифел Җамалга.
Şərifil Camal benim әнием. Әмиңә әнием берді мына 1976 елда. Әмин бердім 2010 yılda iki kızıma. Hem indi onlar verdiler 2015 yılda özlerinin bağlarına. Mına bu kolfak şul hatli istelikli kaderli yetkər. Çünkü onun biz ailede 6 bala. Bu kolfaklar bizim 6'mızda da var ülkeye saklangan. Болашақ иле музейінің біздің үшін айрыша қадірлі үліші, аның мына шушы залы, ол этнографияға бағышланған һәм береді ауыл йортларында көрерге мөмкин болған қожалық керек ярақлары орын алған. Әлбәттә, алар арасында бала тәрбияләүгә кагылышлы төрле арбалардыр, бишекләрдер һәм башкаларын да күрергә мөмкин. Менә шушындый арбаны да очраттык әле, моңа кадәр бик күргән юк иде, бер-ике тапкыр гына очраганы булгандыр музейларда. Бу балалар бишек яшеннән узгач, инде бишектән чыга башлагач, аларны менә шушында утыртып куя торган булганнар. Аяк астында буталып йөрмәсен диптер инде. Менә шушында утырган килеш, ашатканнар, эчерткәннәр. Дегендә монда китүдән саклап торганнар. Һәм иң кызыгы, әлеге арбаның исеме Шыгыр дип атала. Һәм бу урында шундый әйтемне искә төшерәбез, Шыгырыннан чыккан. Бу кеше Шыгырыннан чыга башлады дип. Менә шушы бала утырып, аны инде саклап торган, инде дә булса шикләргә куйган арбадан чыгып китүне күз алдында тотып әйткәннәр инде. Бу Шыгыр 1957 елга дип язылган. Кагазында, шуңа күрә дә инде аның тәгәрмәчләре менә шундый авыр подшипниклардан эшләнгән һәм әйтергә кирәк, менә мондый авырлыктагы Шыгырдан чыга башлау өчен дөрестән дә хайран ук дуамал кеше булырга кирәктер инде. Һәр музейның үзенә генә хас кыйммәтле ядкәре була. Безнең музейда арбалы бишек бар. Шушы арбалы бишектә Ахметов Марат Гытов улы үзенең 5 туганы белән тирбәлеп үскән. Әниләре аларны арбалы бишек белән басуга эшкә алып йөрткән. Безгә бу бишекне Марат абыйның әтисе Гытов абый оныгы безнең бакчага йөргән вакытта бүләк итеп берде. Икенче иң кадерле истәлекле әйберебез безнең башмак. Менә бу башмакны 1949 елда Орша районы Пышалым авылында Миңнебай бабай үзенең кызы Фатыймага 3 яше тулган көнне бүләк итеп биргән. Безнең бабаларыбыз, әбиләребез еш вакытларында менә шундый курчаклар белән уйнаганнар. Бабайларыбыз инде әтиләр ясап биргән агач машиналарда уйнаганнар. Бу курчакларны шулай аларга саклагыч курчак икәнен дә аңлатып китәбез. Шөгыль вакытларында әйне менә шушы калфакларны без балалар белән бергә шөгыль вакытында үзләре үз куллары белән тотып, шушы калфакларны эшләп тә карыйлар. Саклагыч курчак дигәне ансы каян килгән әйбер, нишәп саклагыч дип атала? Борынгы заманда ук әни кызына кияүгә чыккан вакытта менә шушы саклагыч курчак сезнең дә гаиләгезне сакласын, балаларыгыз исән-имин булып тусын. Шушы саклагыч курчаклар бала туганда бишектә сакланылган. Кариле авылына да барып җиттек. Аллага шөкер, яз җиткәне сизелә, көн озынлыгы безгә күбрәк сәфәр кыларга мөмкинлек бирә. Кариле авылының документларда беренче тапкыр телгә алынган вакыты 1678 ел дип исәпләнә, ләкин ул инде искә алынган һәм аның бит инде соннары да бирелгән. Авылда 16 хуҗалык булганы билгеле, һәм шул 16 хуҗалыкта 44 ир-ат яшәгәне теркәлгән. Әйтергә кирәк, ул вакыттагы авыллар өчен бу инде ярыйсук уртача зурлыктагы авыл саналган һәм ул вакытны ул чорны алабыз икән, 17нче гасырны алабыз икән. Анда инде берәр авылга нигез салган вакытта аның 2 хуҗалыктан, 3-4 хуҗалыктан башланып китүе, 6 бер туган килеп утырулары да гадәти күренеш булган. Шуңа күрә без монда инде 44 ир-ат дип алабыз икән. Ягъни авылга нигез салган вакыт ким дигәндә bir 100 елга шигерсән була торгандыр. Шуңа күрә, менә яңа гына язылган Кариле авылы тарихына багышланган китапта бу авылга нигез салган вакытны 16нчы гасырның уртасы, 17нче гасырның башы дип билгелиләр. Аның әле башка бик кызыклы чыганакларда да телгә алынган сәхифәләре бар. Аларына тәфсилләбрәк тукталып узыйк.
Bu avul bizning нәрсә белән бик данлы. Менә кайсыдыр авылларда 19 гасырда мәдрәсәләр булган булса, бездә инде 18 гасырда ук Габделсәлам әл-Хәсәнинең мәдрәсәсе булып, бик күп шәкертләр шушында белем алганнар. Шуңа күрә бу хәзрәт турында безнең Шиһабетдин Мәрҗәнинең китапларында, Риза Фәхретдиннең асарының беренче томнарында инде бик матур иттереп искә алына. Аның шәкертләре турында бик матур сүзләр языла. Габделсәлам хәзрәткә балалар шәкертләр, шундый шәкертләр килгән, үзләренең әтиләре хәтта ахун булып эшләгәннәр. Ахун булганнар, имамнар булганнар, балаларын менә Габделсәлам хәзрәткә безнең монда укырга китергәннәр. Бик күп сәүдәгәрләребез Казанда билгеле. Казанның кырыенда гына түгел, Казанның үзәгендә. Мәсәлән, Юнысовлар, алар безнең Карелиннән чыкканнар. Берничә тапкыр Ратушыда алар хуҗа булып торалар. Алар Мәрҗәни мәчетенә бик күп булышлык итәләр. Нурулла мәчетен салалар. Юнысовлар гомумән Шиһабетдин Мәрҗәнине Казанга алып килеп, урнаштырып, үй бүләк иттереп, аның материаль яктан һәр вакытта да аны яклап торучы нәсел була. Шулай ук безнең менә колхоз базары янында гына Солтан Газиз мәчете бар. Менә бу Солтан Газизне безнең 34 яшенә кадәр Карелиндә торып киткән Җиһанша Усманов салдырган. Җиһанша Усмановның игелекләрен бер Аллаһ Тәгалә генә белә дип Шиһабетдин Мәрҗәни үзе язып калдыра. Карели авылы яңадан шушы тирә авыллардан нәрсә белән аерыла? Менә мин кичкенә вакытта ук Кареленең ике ягында аппак таштан тротуар бар иде. Аппак таштан гына без шушы менә бу зур юлга кадәр шушы аппак таштан менә торган иде. Безнең бер пычрак та эләкми торган иде. Һәм ул инде безнең шактый без үсеп җиткәнчегә кадәр шушы тротуарлар торды. Аннан соң инде менә асфальт юллар башлангач кына бу тротуарлар бетте. Ничек итсәң ит, Карелинә җит. Карелинә җитсәң, табак белән ит яки авызың тулы ит дип менә шушындый матур гыйбарәсе дә була. Монда инде халык монда бик бердәм, халык бик зыялы, затлы, гаяр шундый, менә шушындый халык яшәгән. Анда инде сәүдәгәрләр, булар Казан сәүдәгәрләре, үзе безнең шәйхи байларыбыз, безнең Хәсән байларыбыз, Соттар байларыбыз, Гафар байларыбыз бик күп булган. Алар мәчетне дә торгызганнар, саклаганнар, яхшы имамнар бездә хезмәт иткән. Яңадан инде әле алар Кировка кергәннәр, Киров губернасына кергәннәр. Шушы Киров губернасыннан чыгып, Казан өязенә керә дә алганнар. Менә бердән бер авыл ул шушы тарихта билгеле булган. Чөнки губерна булган икән, оннан икенче өязгә күчү инде ул бик авыр булган. Безнең өчен бер тарих барлаганда икенчесе ачылып китеп, эзләнүләребезнең тапшыруның юнәлеше гел үзгәреп тору гадәти күренеш. Бүген дә мәчет эчендәге әңгәмәбез үз юнәлешен алды. Рецепты һәм дөрес итеп ипи пешерүнең тәртибе ничек була аның? Мин үзем ипине башта баш ясап куям, шүпрә салып торган да баш ясыйм. Аннан соң кич белән изәм, искә белән мин аңа бер ипигә бер бәрәңге исәбеннән пешкән бәрәң кырам. Бәрәңгене ипине йомшак та тота, искертмей дә тиз генә. Минем шуңа бик тәмле килеп чыга инде, аннары үзебез тегермәнебез бар инде безнең, малай ясаган. Үзебез тарткан тегермәннән аның кушам әзрәк. Агыннан гына пешермим мин ипине. Аппак ипине менә әзрәк матур ипи рәвешендәге ипи булсын дип пешерәм мин шулай. Шулай тәмле бу чыга инде үзе. Пишкә ягып пешерәбез. Пişlerimiz var. Утын мишендә. Утын мишендә. Утын ягып. Bu bir pişlerimiz. 4 ipi şeyin, 4 tabak. Bir pişirgende 4 ipi pişirip alıp bulayındı.
Кибет ипиен ашыйсызмы әле, юкмы? А? Кибет ипиен ашыйсызмы, юкмы? Ашыйбыз, кибетнекен дә һаман хәзер картайган бит инде, һаман ипи пешер булмый. Ипине басарга кичке җикне инде хәзер әлбәт. Озак басырга кирәк. Куллар авырта, куллар авырта. Карт өчен 90-га җитә торган кеше, ипи пешерә торган кеше булыр өчен бу. Махсус безгә дип пешерелгән әлеге ипине авыз иттек әлбәттә. Ул дөрестән дә искиткеч тәмле һәм озак вакыт яңа пешкән кебек күпереп тора торган булды. Рәхмәт, сый-хөрмәткә. Игътибар иткәнсездер, бу арада булган тапшыруларда авыллар тарихын күбрәк шул төбәк кешеләреннән сөйләтергә, үзебез исә шул сөйләгәннәргә бизәү кадрлары куярга гына тырышабыз. Сөйләрлек тарих булу һәм ул тарихны бәйнә-бәйнә сөйләүчеләр булу бик еш очрый торган күренеш түгел шул. Хәер, Казан арты бит бу. Күпме өйрәнсәк тә, безне яңа сәфәрләргә дәшеп торучы Казан арты.